Абдулла Тукай. Парад. Життіріп, парад. Қазанға тұт-туры кеттім қарап. Шаптыра атларыны көшір, сұққалап та тарқалап. Кешеде шатлық білән нұрлар шәшіп ай ялтырый. Искән әкірін жел білән яфрап, ағашлар қалтырый. Әр тарафтан ой миңа тигәлләни жырлый, уқый, нәрсәдәндер күз ілінген һәм тәмам басқан йоқы. Бір заман ашсам күзем, бір түрлі ятқыр көрәм. Ах, бұл нинди айырылу, ғұмырымда бір тапқыр көрәм. Сау бұл инде хуш, бәхил бұл, именім тұрған жерім. Мин бұлай, шулай итәм деп түрлі ой құрған жерім. Хуш ғұмыр иткен шәһәр, инде рақта қалдығыз. Ақ таныш жұртлар тәмам күзден дә сіз юғалдығыз. Эш пыша, яна йөрәк, хәсрәт ішінде уйда мин. Ичмасам иптәш тә юк тик икәү без уйда мин. Ах, гынагым шымлыгы бу күчерен иктен тагын, җырламыйдыр бер матурның балдагын я калфагын. Әллә нәрсәм юк кеби. Бер нәрсә юк, бер нәрсә ким, бар да бар, тик юк туганнар. Мин ятим, монда ятим. Монда бар да ят миңа, бу мин Гали, бик мулла, ким бик Мөхәммәд, бик Тимер, берсен дә белмим әллә кем. Сездән айрылып туганнар җайсыз, уңгайсыз тору. Бу тору әйтергә мөмкиндер кояш айсыз тору. Шундый уйлар берлән таштай катты китте башларым, шишмә төсле ихтыярсыз акты китте яшьләрем. Бер тавыш килде колакка, яңгырады бер заман. Тор шәкерт, җитте Казанга, алдымызда бит Казан. Бу тавыш бик ачты күңелегем, шатлыгыннан җан яна. Әйдә шап күчер Казанга атларын кунна. Әйтә иртәнге намазга бик матур моңлы азан. И Казан, дәртле Казан, нурлы Казан, моңлы Казан. Мондадыр безнең бабайлар түрләре, пышмаклары, мондадыр дәртле күңелнең хурлары, оҗмахлары, монда хикмәт, мәгърифәт, монда гыйрфан, монда нур, монда минем нечкә билем, җәннәтем һәм монда хур.